Саулармысыз, Мейдан каналын яратып караучы тамашачылар. Атна ахыры килеп тә җитте, димәк, инде лайыклы хит тапшыруы әзер. Бер сәгать дәвамында иң матур җырларны тыңларбыз, иң сыйфатлы клипларны карарбыз һәм иң популяр башкаручыларны ачыкларбыз. Бүген сезнең белән мин, Алинә Кәримова. Лайыклы хитта катнашучы җырчыларны баскычлар буйлап урнаштыруны дәвам итәбез. Сез аларны кайсы баскычта булуын хәл итәсез, хөрмәтле тамашачылар. Яраткан җырчыларыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Бу атнада бөтен дөньяда шигърият көне билгеләп үтелде. Сез минем белән килешерсез. Шигърият иң затлы сәнгать төре. Шигырьләр ярдәмендә гади сүз белән әйтеп булмаган мәгънәләрне җиткерергә мөмкин. Элек-электән шигърияткә белемле, фикерле кешеләр тартылган. Җырчыларның тормышында шигърият нинди урын алып тора икән? Яраткан шагыйрьләре кемнәр? Бүген шуларны ачыкларбыз. Һәм әлбәттә, тапшыруыбызда шигырьләр дә яңгыраячак. Башлыйбыз. Хит-паратыбызны Ленур Биктимиров башлап җибәрә. Җырчы шигырьләр укырга бик ярата икән. Хәзер уңайлы бит, барысы да телефонда. Әдәби әсәр, шигырьләр укыйсы килсә, китапханәгә барып йөрисе дә юк, дип уртаклашты Ленур. Башкаручы социаль челтәрләрдә төрле төркемнәргә язылып куйган да, матур шигырьләрне шуннан укып бара икән. Ленур күбрәк өлкәнрәк шагыйрьләрнең иҗатын үз итә. Заманча шигырьләр мәгънә ягыннан сайрак, дип фикерен белдерде ул. Лайыклы хитта Ленур Биктимиров туктамам җыры белән катнаша. Akburanlar seni küpten unuttu ul dizelerde. Salkın jiller süymi diyen haber alıp giselerde. Tuktamam men seni suyup, yalğanşını hiç butamam. Bağımdan ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Tuktamam men seni suyup, yalğanşını hiç butamam. Bağımdan ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Yağların akıp yağıp gözlerini yaşırganda, rahmet eytem yüzün aşkan altın bizek yaşınlarga. Tuktamam men seni suyup, yalğanşını hiç butamam. Bağımdan ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Tuktamam men seni suyup, yalğanşını hiç butamam. Bağımdan ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Yazgı taşı senin jılың hamon mendan yiroqlasa. Ishon men tirishirman, suyuq hisin yo'g'altmasqa. Tuktamam men seni suyup, yalğanşını hiç butamam. Bağımdan ırak yaratırmın, yaratudan hiç tuktamam. Tuktamam men seni suyup, yalğanşını hiç butamam. Bağımdan ırak
hiç tutamam. Tağında nığırak yaratırman, yaratudan hiç tutamam. Әнғәмәт Нәбаев, Фәнис Яруллин, Роберт Миңнуллин, Шәмсия Җиһангирова, Резида Вәлиева. Нинди шәп исемлек! Бу хөрмәтле иҗатчылар Илзидә Госманованың яраткан шагыйрьләре. Аларның иҗатлары миңа бик якын. Ял көннәрендә кулыма китап алып, шигырьләр укырга яратам. Шигырьләр күңелдәге хисләрне тәртипкә китерә, тынычландыра, дип сөйләде башкаручы. Илзидә Госман әйтүенчә, хәзерге заман шагыйрьләре дә бик яхшы яза. Иҗат кешеләрен чагыштырырга кирәкми, һәрберсенең үз дөньясы ди ул. Лайыклы хитны Җилфер җил искәндә җыры белән Илзидә Госман дәвам итә. Игътибар экранга.
Валерий Назаровның татар телен өйрәнү тарихын узган тапшыруда инде сөйләгән идек. Сүз уңайыннан башкаручыга бу эштә шигырьләр уку да бик ярдәм иткән. Яраткан шагыйрьләре Валерий үзе белән бергә җырлар иҗат иткән шәхесләрне атады. Бу исемнәр сезгә дә яхшы таныш дип уйлыйм. Зифа Нагаева, Айгөл Вәлиуллина, Гөлфия Шакирова, Марат Кәбиров хәзерге вакытта татар эстрадасында бик күп җырларның авторлары. Шигырьләрнең сыйфатлы булуы мөһим, чөнки соңрак алардан җырлар туа. Әлегә бу юнәлештә проблема юк диде. Безнең хит-парадта ул Ялгыз бүре җыры белән катнаша. Сүзне аңа бирәм. Валерий Назаров, Ялгыз бүре. Урманнарда, урамнарда адашкан ялгыз бүре юлга чыга, утка карый, ялтырый ике күзе. Ялгыз бүре, ишеләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмән иде. Ялгыз бүре, ишеләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмән иде. Сынауларымда бер үзе, хаталарымда бер үзе. Карарларым, яраларым, йөрәгем ялгыз бүре. Ялгыз бүре, ишеләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмән иде. Ялгыз бүре, ишеләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмән иде. Ялгыз бүресің син, ләкин ялгыз син көч түгел. Ялгыз бүре булып яну, кызыл жылы хис түгел. Ялгыз бүре, ишеләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмән иде. Ялгыз бүре, ишеләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмән иде. Табар өчен барадырмын, ялгыз бүре үзе. Ялгызлыкның горурлыгын эретер сөю сүзе. Ялгыз бүре, ишеләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмән иде. Ялгыз бүре, ишеләсә дә бер үзе. Ялгыз бүре итеп язмыш, калдыра күрмән иде. Хит-парадка бик тә мәгънәле, эчтәлекле җыры белән кирип киткән Алсу Фазлыева замана шигъриятен ярата булып чыкты. Аеруча ул Илмира Җәлилова шигырьләрен үз итә икән. Җыр сүзләренә килгәндә, шигырьләрнең истә кала торганын үзенчәлеклесен эзлисең, ди Алсу. Кайчакта уйлап куям, рус телендә шигырьләрне бигрәк тирән мәгънәле итеп язалар. Бездә гел алай булмый. Шуңа да татар теленең бар матурлыгын аша алган шагыйрьләребез күбрәк булсын иде, дип уртаклашты ул. Ә хәзер әйдәгез Алсуның матур җырын тыңлыйк. Әниле йорт.
Әни, сине йөрәк астында йөрткән, тормыш бүләк иткән, яшәргә өйрәткән, бөтен барлыгын сиңа биргән изге җан. Һәр баланың тормышы әнисенең аның өчен бәхет теләвеннән башлана. Әниләрнең зирәк киңәше безне гомер буе озата бара, мәхәббәте көч бирә. Әлеге язманы җир йөзендәге барлык әниләргә багышлыйм. Әниле йорт бәхете белән җылы бер көй каян. Әнкәемә кайтып килсәм, яшәр өчен көчләр алам. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Балаларым терәге син, киңәшләрең безгә бүләк. Йөрәгебез шашып тибә, сиңа саулык гомер теләп. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Яшә әле туган йортта, безгә биреп бәрәкәтең. Булганына буласына, әни сиңа мең рәхмәтем. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әниле йорт үзе җылы, әниле йорт изгедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Әнисе килгән йортым, җәннәтләрнең үзедер ул. Шигырьләрне күбрәк җырлар иҗат иткәндә укырга туры килә, ди Илназ Минуәлиев. Татарстанның атказанган артисты яраткан шагыйрьләре дип Фәнис Яруллин, Мансур Шихапов, Вакиф Нуруллинны атады. Бәлки кемнедер аерып әйтү дөрес тә түгелдер, чөнки һәр кемнең үз әйтер сүзе. Барлык шагыйрьләрне дә хөрмәт итәм, ди Илназ әфәнде. Җыр сүзләрен ул озак сайлый икән. Гомумән, җырлар тиз язылмый, чөнки җырда мәгънә булырга тиеш, дип уртаклашты җырчы. Безнең хит-парадта Илназ Минуәлиев бик тә мәгънәле җыр белән катнаша. Клибы да эчтәлекле. Вакыт сыный, карыйбыз.
Bir mucize kibik seni körü Dünyam yaktılıkka şırnaldım Мұңлы жырда yüreğime kirdin Yaulap alıp anın kılların Jankayımda seni bulsan da minim Yanlarımdan gına yıraktan Aşıklarını şulaysın iken Vakıtsını bizni şınlaptan Jankayımda seni bulsan da minim Yanlarımdan gına yıraktan Aşıklarını şulaysın iken Vakıtsını bizni şınlaptan Yanlarında gına bulur idim Devletlerinin her bir mizgelin Ayanışlar bilen uyli köngel Bulay bulu mümkün tügelen Jankayımda seni bulsan da minim Yanlarımdan gına yıraktan Aşıklarını şulaysın iken Vakıtsını bizni şınlaptan Güreşünün mizgillerin kütüp Vakit sınavına tüzemin Köngülimni anlar kişim diye Min bit seni uzak izledim Jankayımda seni bulsan da minim Yanlarımdan gına yıraktan Aşıklarını şulaysın iken Vakıtsını bizni şınlaptan Jankayımda seni bulsan da minim Yanlarımdan gına yıraktan Aşıklarını şulaysın iken Vakıtsını bizni şınlaptan Vakıtsını bizni şınlaptan Бүгінгі шигъриятны мин югары бәялим. Бик талантлы, сәләтле шагыйрьләребез бар. Замана үзгәргән сайын әдәбиятның да үзгәрүе табигый хәл ди Артур Исламов. Татарстанның ат казанган артисты шигырьләрне җырлар иҗат иткәндә укый икән. Тик барлык шигырьләрдән дә җыр язып булмый. Җыр текстларын язучылар бармак белән генә санарлык ди Артур Исламов. Лаеклы хитта җырчы тормыш яме җыры белән катнаша. Карыйбыз. Yolundağı şeşeklerden her kaysımız üsema turgülden Kuldan kula kuş yaşalı üzülmesin bizning yürek jırı Aziz halkımız irinlerde ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde irinlerde ikmekdemi rahmet yağsın Tırış kişilerge bu turmuşның bütün yemi Güçlü ruhlu batır kişilerde
Dostlar kirek uzun yolda Yol көңілсіз барсаң ялгыз гына Тамчылардан күл жайыла Бірге булсаң дүния матур булар Жерге бақыт тула Иреннәрдә икмәктәме рәхмәт яусын Тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме Көчле рухлы батыр кешеләрдә Иреннәрдә икмәктәме рәхмәт яусын Тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме Көчле рухлы батыр кешеләрдә Иреннәрдә икмәктәме рәхмәт яусын Тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме Көчле рухлы батыр кешеләрдә Иреннәрдә икмәктәме рәхмәт яусын Тырыш кешеләргә бу тормышның бүтән яме Көчле рухлы батыр кешеләрдә бу тормышның бүтән яме Көчле рухлы батыр кешеләрдә Хит паратыбызны Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар дәвам итә. Үзләре хисле, җырлары хисле. Бу матур парның шигърияткә дә мөнәсәбәте көчле икән. Концертларда, мәҗлесләрдә аларның чыгышлары шигырьләр белән үрелеп бара. Рамил аларны бик яратып сөйли икән. Аеруча Фәнис Яруллин иҗаты якын. Аның шигырьләрен Рамил мәктәптә укыганда ук яраткан. Хәтта шагыйрьнең иҗатын өйрәнеп, фәнни эш тә язган ул. Һәм шул эш бер конференциядә җиңү дә яулаган. Бары тик Мәйдан каналын караучылар өчен Рамил Фәнис Яруллинның бер шигырен сөйләп китәргә дә булды. Димәк, игътибар экранга. Яраткан шагыйрем Фәнис абый Яруллин иҗат иткән бер шигырьдән үзек сөйләп китәсем килә. Белми идем шундый сөю барын, белми идем шундый хис барын. Белми идем сөям дигән сүздә дөньядагы бүтән төс барын. Бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минеке минем бәхетемсин, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен.
yüzler giymese. Элек шигырьләргә игътибар итмидем. Үзем җыр яза башлагач, шигырьләргә игътибар итә башладым. Аны аңлатып булмый, ниндидер тылсым кебек ул. Шигырьне укыйсың да һәм үзеннән үзе көй туа, дип сөйләп китте җырчы-композитор Марат Галимов. Шулай да Маратны хәзерге җырларның сүзләре борчый икән. Кай вакыт сүзләрне артыгы белән гадиләштереп җибәрәләр. Бераз башкачарак иҗат итәргә кирәк дип фикерен белдерде Марат. Безнең хит-парадта ул «Кышлар» дип аталган җыр белән катнаша. Тыңлыйбыз. Җәяүле юл үтә-үтә, су буйлатып йөзә-йөзә, күк киңлеген гизә-гизә, дәркемләп очалар кошлар, үзәк өзгеч аваз салып, җитә дип салкыннар кошлар, оча кошлар, күчмә кошлар, җилпи-җилпи канат кагып, кошлар кебек ирекне мин дә яратам, гизмәсәм дә büyük күкне, җилпи-җилпи канатларын оча кошлар, каңгылдашы, саубуллашы, зәңгәр күкне иңли-иңли, тирә-юньне күзли-күзли, туктар урын эзли-эзли, чакрымнар гизәләр кошлар, кайтыгыз дип үткәч кошлар, килә кычкырасы дәшә, кайтыгыз сез илләр гизеп, кунак булып тагын кошлар. Кошлар кебек ирекне мин дә яратам, гизмәсәм дә büyük күкне, җилпи-җилпи канатларын оча кошлар, каңгылдашы, саубуллашы. Кошлар кебек ирекне мин дә яратам, гизмәсәм дә büyük күкне, җилпи-җилпи канатларын оча кошлар, каңгылдашы, саубуллашы. Арысланы шигырьләргә шулай гашык кеше булып чыкты. Бигрәк тә Әнгам Атнабаев иҗатын ярата икән. Ә шигырьләргә мәхәббәтне аны әтисе уяткан. Ул төрле концертларда сәхнәдән шигырьләр укый торган булган. Хәзер бу матур хатирәләр башкаручының күңел түрендә саклана.
Җырчы булгач, шигырьне рәхәтлек алу өчен укып булмый. Тизрәк бу сүзләрне җыр итәсе килә дип уртаклашты Арслана. Лаеклы хитта Арслана легендар Урсал тауда җырын тәкъдим итә. Әйдәгез, искә төшереп, бергәләп җырлыйк әле. Yorularına koydu yılgan, yeşillendi kini yolan. Ursal tağda köksel tamam, hellenige mağlanan. Ütte aylar kütte zeyler, sularını da yüz almayın. Ursal tağda karlar yoğan, varan indi tüz almayın. Aylar kütte zeyler, sularını da yüz almayın. Ursal tağda karlar yoğan, varan indi tüz almayın. Yeşnet yeşinler kiydirse, yağmurda kalıp şılan. Ursal tağda kara orman, kürsem şığılmağın sığman. Ütte aylar kütte zeyler, sularını da yüz almayın. Ursal tağda karlar yoğan, varan indi tüz almayın. Күзлер килди төсләр төрле, алтын киде гайгына. Уrsal тауны сары сарган, әллә шуңа кайгырам. Үтте айлар күтте зәйләр, суларını da yüз almayın. Ursal тауда карлар яуган, varan indi tüz almayın. Ütte aylar kütte zeyler, sularını da yüz almayın. Ursal tağda karlar yoğan, varan indi tüz almayın. Ursal tağda karlar yoğan, varan indi tüz almayın. Хит паратыбызны Сабина Медигулова тәмамлый. Мин күбрәк романнар, детектив, фантастикага өстенлек бирәм. Гауф, Островский, Толстой, Гоголь әсәрләрен үз итәм. Шигырьләрне җырлар иҗат иткәндә укыйм дип сөйләп китте. Шагыйрьләрдән Ракыя Якубова, Гөлфия Шакирова, Хайдар Исрафилов белән хезмәттәшлек итә Сабина Медигулова. Шигырьләрне бик күп җибәрәләр, барысында укып бетереп булмый. Әле күптән түгел генә 2 китап бүләк иттеләр, дип уртаклашты ул. Сабина Медигуловага тагын да күбрәк матур җырлар телибез, әлегә аның Ак кышлар җырын тыңлыйк. Буранлап яуган ак карлар, өмет биреп күңелгә. Әйтәсе килгән сүзләрем, моңнар булып түгелләр. Кабул булсын теләкләр дип, атлыймын яңа көнгә. Теләкнең кабул булуы кирәк бит ул һәр кемгә.
Аккышларның аклык сафлыктың төсе йөрәкләрне ялыкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның аклык сафлыктың төсе йөрәкләрне ялыкын итә татлы мәхәббәт хисе. Инҗе карлы аккышлардан тылсым көтә күңелләр. Кышларда да чәчкә ата мәхәббәт дигән гөлләр. Аккышларның аклык сафлыктың төсе йөрәкләрне ялыкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның аклык сафлыктың төсе йөрәкләрне ялыкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның аклык сафлыктың төсе йөрәкләрне ялыкын итә татлы мәхәббәт хисе. Аккышларның аклык сафлыктың төсе йөрәкләрне ялыкын итә татлы мәхәббәт хисе. Йөрәкләрне ялыкын итә татлы мәхәббәт хисе. Бүгінгі тапшыруға нәтиже ясап, шуны әйтәсем килә. Шигърият безнең тормышыбызда зур урын алып тора. Без көн сайын яратып тыңлаган җырлар да шигърияттан башка булмас иде. Шигырьләр күп язылсын, матур һәм мәгънәле булсын. Дуслар, лаеклы хитта үзегезгә ошаган җырлар өчен тавыш бирергә онытмагыз. Аларның язмышын бары тик сез хәл итәсез. Моның өчен җырның исемен 5533 номерына юлларга кирәк. Тулырак мәгълүмат meydan.tv сайтында. Шуның белән бүгенгә саубуллашабыз. Лаеклы хит тапшыруын мин, Алинә Кәримова алып бардым. Исән, имин булыйк.